Табиблар 11 яшлик укучы тормышы үчүн күрәшә. Ир бала 8-нче каттан йыгылып төшә. Бәхетсезлек очрагымы, үтергәннәрме? Буада хатын-кыз гәүдәсе табыла. Реформа башланды. Яңа микрорайоннарга яңа маршрут җибәрелде. НТР каналы үз эшен дәвам итә. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз. Студиядә Рөстәм Асадуллин, хәерле кич. 121 маршрут буенча урнашкан бакча массивларының берсендә хатын-кыз батып үлгән. Аның гәүдәсе янәшә тирәдәге күлләрнең берсендә табыла. Урынга килгән коткаручылар, тәртип сакчылары берничә метр ераклыкта аның әйберләре аунап ятуын күрәләр. Теманың дәвамы алдагы материалда. Ояк киеме янәшәдә генә сумка һәм халык телендә фанфурик дип йөртелә торган шешәләр аунап ята. Кечкенә буа берничә метр ераклыкта, бакча участогында урнашкан басма янында хатын-кыз гәүдәсе. Дистан шалтыраттылар, тиз генә җыенып килдек, 6 минут эчендә без монда идек инде. Так, килгәстен күршеләре китерделәр монда, күрсәттеләр, кайда кеше ятканын. Зур булмаган буа берничә бакча участогы шигендә урнашкан хатын-кыз гәүдәсен күршеләр күреп ала. Алар монда үз эшләре белән төшкән була. А соседки что можете сказать? Не сильно мало. Ну сосед. Они новенькие. Вакыйга урынына ашыгыч ярдәм хезмәткәрләре, тәртип сакчылары да килә. Күршеләр сөйләүенчә, соңгы көннәрдә 57 яшьлек хатын-кыз эшкә урнаша алмавы турында зарланган, бер атналап эшептә йөргән. Түбән Камалы үз-үзенә кул салганмы, бәхетсезлек очрагымы, яисә аны үтергәннәрме? Фаҗига сәбәбен тикшерү ачыклаячак. Гүлия Нигъмәтуллина, Александр Комаров, Фәхри Исламов, НТР яңалыклары. 11 яшлек ир бала 8-нче каттан йыгылып төшкән. Гадәттән тыш хәл кайбер күршеләр күз алдында була. Сөембикә урамындагы 61-нче йортта. Шунысы билгеле, малай гаиләдә бердән бер бала. Монда алар бер ел элек кенә күченгәннәр. Бишле билгеләренә генә укый, актив сыйныфташлары арасында алдынгы. Мәктәптә аның турында шулай дип сөйлиләр. Фаҗига булыр көнне укырга бармаган. Укытучылары шалтыраткач әнисе өйгә кайткан. Хәзер табиблар ир бала гомере өчен көрәшә. Хәле аеруча авыр дип бәяләнә. Тикшерү бара. Бүген Түбән Камада гадәттән тыш хәлләр турында хәбәр итү системасын тикшерделәр. Интернет челтәрендә бу хакта фикер алышулар да була. Сирена тавышын күпләр ишеткәндер. Сезгә дә аны тәкъдим итәбез. Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының Татарстан буенча баш идарәсе гражданнардан тынычлык саклауны һәм хәбәрләрне игътибар белән тыңлауны сорый. Курыкмаска киңәш итә. Хәбәр ирештерү сигналлары эре сәнәгать предприятиеләрендә дә тикшереләчәк. Монда техникада җәлеп ителәчәк. Сценарий буенча заводларның берсендә цистерна шартлый. Янгын сүндерүчеләр эшчеләрне коткару алымнары белән таныштырачак. Күндәлек вакыйгалар, оператив хәлләр һәм кызыклы хәбәрләр белән сез ВКонтакте челтәрендәге НТР 24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн саен кичке 7-дә новости тапшыруының туры трансляциясе алып барыла. Безнең медиа холдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. Ә бүген шәһәр урамнары буенча яңа маршрут хәрәкәт итә башлады. 47-нче номерлы автобус җәмәгать транспорты өлкәсендәге проблеманы бераз хәл итәргә ярдәм итәр дип фаразлана. Маршрутның беренче рейсе ничек узуын хәбәрчебез белешеп кайтты. 47-нче номерлы маршрут бүген беренче тапкыр рейска чыга. Кондуктор Фалианур Фәйзуллина пассажирларына борчыган сорауларга көчкә җавап биреп җиткерә. Кирәк булса маршрутның йөрү вакыты күрсәтелгән расписаниедә бирә. Ну, беренче рейса кеше әз булды инде. Китеп бетүсә, белмиләр дә. Аннан икенче рейста да, өченче рейста да уже зрак утыра башладылар инде. Кайсы әйбәт инде.
Яңа маршрут рейсқа иртәнге 6-шы ортада шығып түнгі 11-ге қадар ішлейшек. Күндізден пассажирларға аны 20 минут күтерге керек болса, кішілер ішке бора қойта тұрған уақытта ол 15 минутын тәшкелейтешек. Жетекшілер 47-ші маршрут шәрді жәмәға транспорт өлкесіндегі проблемыны біраз хал итер деп ойлылар. Биксак остановкада тұрабыз. Мен генә түгел, кишеләр балалар белән садиктан соң иләренә кайта алмыйча остановкада берәр сәгать кетеп тұрабыз. Уңайсыз шундай. Автобусның башлангыч тукталышы НКЦ. Шуннан соң ул вокзал, корабль, Гайнуллин урамы, Тынычлык проспектына таба хәрәкәт итәчәк. Һәм хостахәнә янында борылып, Сөембикә, Бакуйырманчы урамнары аша узып, Химиклар проспектына чыгачак. Аркада яныннан корабль урамына юл алып, янәдән НКЦ-га кайтачак. Бер киткән урыныннан шунда кире әйләнеп кайтыр өчен сәгать ярым вакыт кирәк. Шуңа да пассажирлар автобусның маршрутын бераз үзгәртүләрен сорыйлар. Әлеге Яндекс транспорт системы сол шақырық 7-ші маршрутының қойда ергенін қора болмай тек тезден түбән камыларының мұндай оңай мүмкінлігі де болашақ. Рушне Сибатова, Фәхри Исламов, НТР-йонлықлары. Бүгін армияға күзгі шақырылыш башланды. Бұйыл түбән камадан Россия құралы күшілері сафларына 320-ләп егіт кетешек. Хәзір олар медицина текшіруі өте. Күзгі шақырылышының бірінші сәғатләрі бара харби комиссариятқа келуіні егітлер кешіктірмәскә болалар. Табипқа шират жиыла, хирург, лор, невролог, стоматолог, күз табибі, психиатр, терапевтқа кіресі бар. Барлық білгішлерін еріп шыққаннан соң сәлемет ме, юқ ма деген юллама берілі. Көплер соңғысын іштерге тілі тек Даниил Колесников түгіл. Яш өсмірінің бабасы соқмағынан келесі келе. Много рассказывал, он был танкистом. Много рассказывал, но мне понравилось. Ну и по его рассказам. Как там все происходит и тому подобное, то, что все по уставу. Вот, я бы тоже хотел. Я хотел бы служить в ракетных войсках. Даниилның хиялары шынға ашарға мүмкен, қойсы бүлікті қызмет етуіні сайлар үшін контракт түсерге керек. Для граждан, которые имеют среднеспециальное высшее образование, что данные граждане имеют право проходить военную службу по контракту в вооруженных силах. Бұйыл түбән камыдан Россия құралы күшілері сафларына 320-ләп егіт кетерге тиеш. Көпшілігі өзі харби округларға юланашақ. 70 түбән камылы преображение полкына әлігішек. Шақырылыш 31 декабрға қадар дауым ете. Бірінші түркім октябр орталарында армияға кетешек. Гүлия Ниғматуллина, Алсу Арысланова, Фәхір Исламов, НТР-йонлықлары. 1 октябрьден балконларда, үйде һәм қонақханәләр бүлмәләрендә ашық ут қуллану тыйыла. Үзгәрешләр турындағы хөкүмәт карары хокукый мәгълүмәт интернет порталында чыкты. Документта ашық утның төгәл билгеләмәсе юк. Әммә янгынга каршы кагыйдәләрнең 436 пункты нигезендә кабызылган шырпы һәм тәмәке ашық ут чыганагы булып тора. Мұннан тыш, документта түзетмәләр негізінде хәзір кинотеатрларда сеанслар башланыр алдыннан янығын шыққан ұшырақтағы ғәмәлләр турында сюжетлар көрсәтеләшек. Үзгәрішілер хәстәхәнәләргә дә қағылашақ. Қаты ауырый тұрған пациентлар һәм балалар көпшілік ұшырақта бинаның бірінші қатында ятырға тиеш. Евро біркетмә бойынша ассағы түләулер 4 топқырға орта. Зыян салу суммасы 400 мыңнан артмаса, юл транспорт хәләкәтенә беркетмәне юхиде инспекторларын чакыртмыйча да рәсмиләштерергә була. Бүген Түбән Камада өлкәннәр көнен билгеләп үтәләр. Мәктәпләрдә микрорайон пенсионерлары өчен бәйрәм кичәләре узды. Ә 90 яшен узган Түбән Камадаларны өйләренә килеп тәбрикләделәр. Муниципаль районда бүгін 70 мінгә яқын кіші. Барлық яшаушыларының ширек үліші бұ бәйрәмнің білгіләп өте. Шуларының 744-сі 90 ештен үлкенірекләр. Олар арасында 7 түбән камылы 100 ештен ұзған. Үлкенлер күні оңайынан шәш тарашханәләр һәм мұншалар да пенсионерлар үшін акциялар ұйыштырыла. Әгер де сізнің де сөйлер яңылықларығыз, ұртақлашыр хабарларығыз болса, шолтыратығыз, язығыз, келегіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз. Оның номері 8917-93-73-077. Шолтыратулар тәулік әйленесі қабыл етілі. Кешке жедеде ісе яңылықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Әбінгә менә шулар, мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Икенче октябрьдә Түбән Камада болытлы көн, яңгыр явачак, көндез температура 13, төнлә 10 градус җылы.
ахырына тоғында жылыта деп поразды синоптиклар.